Мен хәзер миңа Балташка кайтып барам. Шул фильм буенча микән инде хәтерләмим. Нәрсә өчендер барам. Минем белән водитель кайта инде, мине алып кайта инде. Безнеке түгел, случайно шул Балташынка. А бу дисклар белән бит инде 12 ел элек дисклар белән сату итә икән. Мин дә сезнең мине таныды бит инде, мин сезнең ялына кызыгызны сатып алдым ди, и сату белән шөгыльләнә икән. Әнигә алып кайтып күрсәттем ди. Әнигә алып кайттым да, булар ди, атна сайын күршедәге әбиләр җыела икән, бер 5-6 әби. Шейләр ишә, шул фильмны карыйлар. Дискыдан ниме? Атна сайын булар җыелалар. Буларның сәбәбе ишме икән? Булар, алар бит әле аны булай гына карамыйлар. Бусы алай булар. Булар обсуждать итә карыйлар булар. Менә шундый кызыклы вакыйга. Менә ул аннарсы миңа әйттеләр. Сез нигә аны шул вакытта куясыз? Сыерлар көтүдән кайткан вакытта куймагыз әле, я алданрак куйыгыз, я соңрак. Сыерлар савымчы тора икән, тегеләр фильм караганда сыерлар көтеп тора буларны. Кайча безне чыгып савырлар икән дип. Менә шундый ниләр булды. Кызыклы вакыйгалар булды инде. Теге сез әйткәндәй инде, я сезнең сериалларны карыйлар. Шул безнең беренчедән бөтен кеше телевизорны карый бит инде. Авыл халкы бигрәк тә карый ишинде. Аннары ул сериал тотып. Бер генә сериалны ул тотып тора алмый. Сериалны бер була да бит. Булалар. Например, «Иш аяклы ат» дигән фильм булды. Бик шикарный фильм бит инде. Бер аны хәтлүк сөйләмиләр. Ялан аяклы кызга караганда. Барлыгы ничә фильмыгыз бар инде сезнең? Юк, менә бу мин нәрсәне төшергән 32-нче, һәм мин яңа төшерәм бит инде. Көтелмәгән кунак дигән фильм, һәм бу инде 33-нче булачак алар. Балалар фильмнары белән бергә инде. Сериалларны кушсаң инде анда издан артык җыйладыр. Мин фильмнарны эшләгәннән соң беркайчан да экранда карамыйм фильмнарны. Чөнки мин бит инде монтажда утырам. Мин уже карамыйм. Менә шундый. Туйдырамы, юкмы? Туйдыруда да туйдыру түгел ул, әйме? Карамыйм. Күпмедер еллар үткәннән соң уйламаганда нитмәгәндә куям да. Әле танымыштырам үземнең кадрларны. Аны әйтәм, минем фильм бит бу. Янарсың үземне кызгана башлыйм, әйме? Әйтәм, мин моны ничек эшләдем икән? Мин моны ничек булдырып чыктым икән? Аллаһ Тәгалә миңа каян көч, дәрт, дарман бирде икән дип үземне кызганып җырлыйсларым килә. Чыннан да, ул бит бөтенесен мин аны үзем табам бит. Әйттем бит, әле 3 коттедж табырга кирәк. 3 коттедж табырга тиеш мен, әйме? Затлы машина табырга тиеш. Иске Москвичны каян табырга тиеш инде мин, әйме? Һәм каян алырга тиеш мин аны? Мин табам барыбер. Ничек булса да мин аны җырып чыгарга тиеш инде алыңачтан.